MTV. Hayırlı kеш dostlar! Tatmus TV kengilliginde min Liliya Xayrullina. Аңлаганыгызча, хәзер без татар эстрадасының иң шәп клипларын сезнең тавышлар ярдәмендә баскычларга урнаштырачакбыз. Син, мин, алар да килеп җиткән икән, димәк башлыйбыз. Бүген интернетның туган көнен бәйрәм итәбез. Резидентларның котлау тәкъдимнәрен кабул итеп, сезгә җиткерермен. Һәм әлбәттә, интернетның ни өчен кирәк булуын ачыкларбыз. Ни өчен кирәк соң ул? Хәзер барысын да белербез. Топ клипны башлыйбыз. Ни кызганыч, тапшыру башында ук бер җырчыбыз белән саубуллашырга туры килә. Ләкин моңаерга сәбәп юк. Ул тиздән яңа клипы белән безнең рәтләргә керер. Әлегә соңгы тапкыр карапызык. Şüpkelisin, olsun getirili sebepler. Nefretli korap üzükne özesin, miting bulup değeri yeşiller. Rencidir yediyen uyum yok da, başka şerlekin koymuşsun. Yüreğimde şişme gebe kurup, durgan kislerimle duymuşsun. Yüreğimden döp iterim, ipkelerin iyiye sezimisin. Yuvadasın işte kilimi bir, esin duvarımda bilmişsin. Yüreğimden döp iterim, ipkelerin iyiye sezimisin. Yuvadasın işte kilimi bir, esin duvarımda bilmişsin. Татар эстрадасында клиплар шактый. Ләкин аларның сез яратып өлгергәннәре генә безнең сафларга килеп эләгә. Шундыйларның берсен тәкъдим итәм. Карыйбыз. Akşımırda yaprak gülmek, sen kiyip kilgen idin. Мәңге шулай яратышып, яшик біз дигән идин. Ак күлмәк кия шымыртлар, нигә соң яздагына. Татлы сөю мизгелләре, булган бит азгагына. Ак күлмәк кия шымыртлар, нигә соң яздагына. Tatlı suyu mezgilleri Bulan bit azgağına Akşamırtның şəşəgidey Kuyuldu hisler irdə Seni kötü bir tek işin Ömürler yalnız öte Ak gülmek ki yaşımırtlar Nigasım yazdağına Tatlı suyu mizgilleri Bulan bit azgağına Ak gülmek ki yaşımırtlar Nigasım yazdağına Suyu mizgilleri Bulan bit azgağına Yazılar jitse şumurtlarım Ak şeşek atar miken Üzülüp sigen yarının nigen Unutup bulmayı iken Ak gülmek ki yaşımırtlar Nigasım yazdağına
Gigasın yazdağına, gigasın yazdağına. Tatlı suyu mizgilleri bulan bir tazlağına, bulan bir tazlağına. Интернетсіз тұрмышымны көз алдына китере алсам да, ул төссіз булыр иде кебек. Аңлавыгызча, экраннарда хәзер ышандырма җыры белән мин Лилия Хайруллина. Дуслар, тавышлар юлламый калмагыз. Караңгыда шәүләң юкка чыга, томаннарда уйларың чуала. Көтмим дисең, кулыңны бирмисең, үткәннәргә кире кайтмыйм дисең. Сөю үтте диеп ышандырма, ышанасың минем бергә килми. Канатларымны берүк кайырма, шын мәхәббәт бер кайшында үлми. Ышанасың да килми, ышанасың да ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю. Яңгыр белән күзләрдә юылды, адымнарың кыюсыз китәсең, еламыйча ничек соң түзәсең. Сөю үтте диеп ышандырма, ышанасың минем бергә килми. Канатларымны берүк кайырма, шын мәхәббәт бер кайшында. Кичә сиңа шалтыраткан идем. Телефоныңны алмадым. Егетләр белән эш бар иде. Мин моңа ышанырга тиешме? Кеше нәрсәгә тели, шуңа ышана. Ышанасың да килми, ышанасың да ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю. Килми, ышанасың да килми, ышанасың да ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю. Килми, ышанасың да килми, ышанасың
ышандырма сөю, ышандырма сөю. Келмей, ышанасың да, келмей, ышанасың да, ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю, ышандырма сөю. Ышандырма сөю. Ышандырма сөю. Дамир Зиннатуллин күн-түн интернетта утыруын яшермәде. Егет хәтта йокларга да оныта икән. Юк бар эшләр белән аралашып, я кызыклы тапшырулар карап вакыт үткәнен сизми дә калам диде ул. Дамир башкаруында тагын да җырын ошатсагыз, 1302 номерына тавышлар юллагыз. Сүнген хисләр синең янда кабына, онытылган мәхәббәткә табына. Серле күзләреңә сөеп карыйм да, сөям сине сөйгән саен тагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тусак әгәр без яңадан дөньяга, алып китсә язмыш төрле якларга. Эзләп табып сине меңнәр яныннан, гашык булыр идем бәлки тагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Сагынмаган тоймый сагыш зарында, ләкин белмим мәхәббәтнең барында. Әлдә ярый җаным син бар янымда, яшем сиңа булган сөю хакына. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Тагында, сагынам тагында, син хәтта янымда булсаң да. Зур өмет бирдең хыялымның сүнегән чагында. Хит парадыбызны Дилә Нигъматуллина дәвам итә. Ул топ клипта үзенчәлекле матур ялгыз үй җырына төшерелгән клибы белән катнаша. Җырны ошатсагыз, 1320 номерына тавышлар юлламый калмагыз. Карыйбыз.
көзгө җилләр ялый, алар сузан инде моңсу көй. Авылымда минем басып тора, әниемнән калган ялгыз үй. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә, бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә, бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Пыяласы парланганыма, сагышлармы шулай агалар. Еллар буе көткән ялгыз өйнең, әллә күз яшьләре тамалар. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә, бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә, бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Туган авыл, туган нигез кала, язмыш йөртә җирдә кешене. Сагынсаң да, өем саргайсаң да, бер кайтырмын әле көт мине. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Сагынып көтә, бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә, бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Сагынып көтә, бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Лилия Бектимирова һәм Фәдис Ганиевлар дуэты шулай ук интернетсыз яши алмый. Интернет безгә мәгълүмат алырга, эш буенча аралашыр өчен кирәк диялар. Һәм шуңа күрә дә бар кешенең бер туганыннан да якынрак интернетка озын гомерләр телибез дип елмайдылар. Мин дә аларның сүзенә кушылам. Озын гомерле булсын! Seni uçradım
кем тойган Сөйлеуден кем тойган Чиратта ашкынма йөрәк җыры белән Рамилә һәм Разилә Батыровлар. Кызлар интернетта көненә 2-3 сәгать утыра икән. Гадәттә интернет дуслар, җанатарлар белән аралашырга кулланыла диялар. Һәм интернетның туган көнендә алар аңа рәхмәтләрен җиткерәләр. Җырларыбыз, иҗатыбызны халыкка җиткерү өчен мең рәхмәт ди кызлар. Сызыйсың син кайчак төннәрем Үпкәләмә син миңа йөрәгем Акыл керде күптән башларыма Мине ишетмәсәң җанлыкла Ашкынма йөрәк Ашкынма, үткән беткәннәр яңан Ашкынма йөрәк, ашкынма Беләм кайтыр идең янына Ашкынма йөрәк, ашкынма Үткән беткәннәр яңан Ашкынма йөрәк, ашкынма Беләм кайтыр идең аның янына Хит парадыбызның гаилә дуэты Рөстәм һәм Ләйлә Галиевлар интернетны бик кирәк дип саный. Ләкин аларның гаиләсе интернетка бик күп вакыт сарыф итми. Кайвакыт югалып калсак, сорауларга җавапны да табып бирә ул. Бик акыллы нәрсә дип елмайды Рөстәм. Галиевлар башкаруында Кояшым җыры сезнең экраннарда.
Сүрелі сихри назға көмілдім. Бүлешәсім келді сенің білән, хисләрімдә сиңа йөгердім. Синде минем жылы құяшым бит, шундай қайнар көңіл нұрларың. Сиңа Атап бүген иртәдән үк, барлы нұрлар үзім жиямын. Синде минем жылы құяшым бит, шундай қайнар көңіл нұрларың. Сиңа Атап бүген иртәдән үк, барлы нұрлар үзім жиямын. Ихласыю шушы буладыр ул, гомерліккә сеңмәс сүрелмәс. Ике бізге насып уртақ серілері, башқаларға инде бүленмәс. Болытлардан қашып қала құяш, нурлар тізе-тізе күңелгә. Сені сын нұрлар иркәлеймен, инде құяш сенің көгеңдә. Синде Минем жылы құяшым бит, шундай қайнар көңіл нурларың. Сиңа атап бүген иртәдән үк, барлы нұрлар үзім жиямын. Синде Минем жылы құяшым бит, шундай қайнар көңіл нурларың. Сиңа атап бүген иртәдән үк, барлы нұрлар үзім жиямын. Сиңа Атап бүген иртәдән үк, барлы нұрлар үзім жиямын. Үч бала анасы Гүзәл Идрисова интернетта айрыуча балалар психологиясын укырга ярата икән. Шулай ук үй гөлләрен үстерүдә авырулар буенча бик күп сорауларга җавап табам дип сөйләде Гүзәл. Ләкин вакыт күп алу сәбәпле ул эшләре беткәч, балаларын йоклаткач кына интернетка керә. Нигә икән? Нигә шундый без җыры белән экраннарда Гүзәл Идрисова? Җитмисең безгә дибез һаман, җан дус җитми безгә кирәктә. Җаның өшеп күңлең сүрелгәндә, бер җылы сүз җитми йөрәккә. Җаның өшеп күңлең сүрелгәндә, бер җылы сүз җитми йөрәккә. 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 Эх, туганнар, ник соң шул кадерле? Бер-беребезнең кадерен белмибез. Күз алдында моңлы җаннар сула, без аларны гүя күрмибез.
Dağlar sola Biz alarda goya көрмейбіз Biz alarda goya көрмейбіз Biz alarda goya көрмейбіз Кіші кеткеш мақтау яудырабыз Алтыннар аны теңлейбіз Кімге керек ол сыңлаған сөзлер Шоны да бит аңлай білмейбіз Кімге керек ол сыңлаған сөзлер Шоны да бит аңлай білмейбіз Кімге керек ол сыңлаған сөзлер Шоны да бит аңлай білмейбіз Шоны да бит аңлай білмейбіз Мәңгілікке йымылғаштым көзлер Кімге керек ол сыңлаған сөзлер Шоны да бит аңлай білмейбіз Неге екен, неге шондай біз Илнара Ганиева интернет аркасында жанлы аралашуның азрак булуын кызгана. Интернет кешелеккә бары яхшы, кирәкле әйберләрне генә җиткерсен иде. Социаль челтәрләрне кешеләрне пычратырга, начар сүзләр әйтүгә кулланмасак иде дип тели ул. Сөйгәннәрнең белик кадерен клибы белән экраннарда Эльнара. Безне сөйгәннәрне күрмибез без Хисләреннән таптап үтәбез Буш хыяллар белән исерләнеп Бу тормыштан нидер көтәбез Сөйгән парлар бергә яшәсеннәр Балкысыннар тормыш күгендә Сөйгәннәргә мәрхәмәтле булыйк Сөйгәннәрнең белик кадерен Сөйгәннәрне үксеп елатканда Ишенмәсен өчен бәгырең, бәгырең Сөйгәннәргә мәрхәмәтле булыйк, сөйгәннәрне
Яратып яшик җыры белән топ клипта катнашучы Алмаз Мирзаянов интернетның туган көнен зурлап уздырырга кирәк дигән фикердә. Тормышыбызда зур роль уйный бит ди ул. Шулай да интернетның бер сыйфаты бар да күз алдында булу Алмазны борчый икән. Социаль шертәләр аркасында артистларның серлелеге юк. Кызык та түгел дип үпкәләде ул интернетка. Ләкин моңа да карамастан Алмазны туган көненә чакырмаса да, ул интернетны бәйрәме белән котларга булды. Интернетны туган көне белән тәбрик итәм. Нәкъ менә ул тормышыбызны җиңеләйтә, араларны якынайта дип уйлыйм диде Алмаз. Әни, миш кыймагы пешер әле. Ярар, улым. Telefonlarınızı alıp kız baytıp güne göre bulmayı bitin. Bir нәрсә көрмейсіз. Sözün şanala şuğanığız var mı? Paketқа pişen tutulup şuğanığız var mı? Yok. Şuğasınız kile mi? Gittik eyde. Yaratıp yaşasan ömür matur uza, süyünüp karşılık doğanın arını. Uftanıp yaşasan yürekine tuza, şeşlerge şal kerite zarları. Dünyanı yaratıp doğan dip can atıp, ömür ul bir kızka unutmayıp, yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Dünyanı yaratıp doğan dip can atıp, ömür ul bir kızka unutmayıp, yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Бәхетле булырга, сөйініп яшәргә, Худайның сырыйқы без дұғасын. Ялгызлыктан көйіп, язмышка киеніп, ялгыздың яшәргә язмасын. Дөньяны яратып, doğan dip can atıp, ömür ul bir kızka unutmayıp, yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Pişen kaynalamız. Бүләк битик сөю, наз күткән жаннарга, Көтіп алык берге языларыны, Яратып инедәшик ялгыз калганнарга, Кызганмый үләшик назларыны. Дөньяны яратып, doğan dip can atıp, ömür ul bir kızka unutmayıp, yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Dünyanı yaratıp, doğan dip can atıp, ömür ul bir kızka unutmayıp, yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Хит парадыбызга заман сулышы өстәүче Рена РНТ-га да килеп җиттек. Егетнең гел бию җырын ошатсагыз, ни эшләргә кирәклеген беләсез. 13-20 номерына топ клип сүзе белән башкаручының кодын юлларга. Әлегә үзен тыңлыйбыз. Җырлый белмимен, ләкин минем күңелемдә Кайсы якларда йөрсәм дә тирә-якта гел бию. Миңа карап аптырама, бии белмимен, ләкин бу бит битә. Синең матур карашларың
qarab optirama bilmeymin lakin bu bit bite bu bit bite aha irinlaringni ubib o'shan men jehanga yiroq yoqlarga menim qo'llarim urildi sening taningga barishigina bul menim yanimda kelgina butun o'ylaring bo'lsin shu beyuda bari bugunga ikki biz aylanamiz bir jurli bilmayman lakin menim ko'nglimda gilbiyu qaysi yoqlarda yursam-da tira-yoqda gilbiyu jurli bilmayman lakin menim ko'nglimda gilbiyu qaysi yoqlarda yursam-da tira-yoqda gilbiyu Рамил һәм Рамиля Хәйреддиновлар элегрәк интернетта бик еш утыра торган булса, хәзер вакыт җитмәү сәбәпле аларга мондый бәхет аз тәти. Интернетта без күбрәк төп эшебез буенча утырабыз. Социаль челтәрләрне иҗат өчен кулланабыз дип сөйләде Рамил. Аларның интернетка теләкләре бер: чүп-чар мәгълүматлар әзрәк булуы. Менің де сәхнеге шығасым келе. Бая инде. Мында былай да артисттар, буа буарлы. Сенің білем бір хатында тұра алмай. 99% хатын қыз менің білем булырга теле. Главнее всего погода в доме. Салланып әйткән сүзеңнән нидер булды минем йөрәккә. Сәхнеге чыкмады. Үпкәләмә юка былым, әйтеп сайрый сиңа тирәктә. Gülmeli şairdim canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Gülmeli şairdim canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Sin ulma durgu sallağında İki bitin almada yana Şayanda oğlu күңелеңә Мин дә гашык сиңа Gülmeli şairdim canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Gülmeli şairdim canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Kirlikte yok dinler bizge Dik şulayda biz canım birge Мәхәббәт барысын тигезли Бәхетле яшәр без гомергә Gülmeli şairdim canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Gülmeli şairdim canıma dimeli Gilleli Kirek mi dimeli Gilleli Übüp yer alayım ele Gilleli Kirek mi dimeli Kirek mi dimeli
Серік Гайнединов интернетта күбісінше яңалыклар, түрлі қызықлы мәгълүматлар оқый. Вақыт болса, түрлі қызықлы видеоларға да тукталам ди ул. Ирекнең интернетка теләкләре дә бар. Мәгълүматлар сыйфатлы һәм бушлай платформалар күп булсын иде ди ул. Ниһаят, беренче өчлегебезгә килеп җиттек. Топ клип хит парадының 3нче урын хуҗасын каршы алыгыз. Yürek yangan şartta dürülep Sil su siptin ana bir şilek Sular sebep sündürelek bulgaş Olutlarını yağı ne kirek Ottan alıp suğa salıdın Sudan alıp utlarga Min barı bir kişi tabaldım Məxəbətli sakıllarga Sudan alıp utuka salıdın Ottan alıp sularga Sınalgan məxəbət günə Batmıyken sularda Kütken şakta üzülüp Ömür cebin üzdün seni kinet Yüreğimde hislerimi safı bulgaş Ümitsizde sünimi məxəbət Ottan alıp suğa salıdın Sudan alıp utlarga Min barı bir kişi tabaldım Məxəbətli sakıllarga Sudan alıp utuka salıdın Ottan alıp sularga Sınalgan məxəbət günə Batmıyken sularda Cansızlangan şakta sızıp Yaralarga anı ne kirek Bəxtlikке barı adımı qalğaş Sınalmasın köşülü bul yürek Ottan alıp suğa salıdın Sudan alıp utlarga Min barı bir kişi tabaldım Məxəbətli sakıllarga Sudan alıp utuka salıdın Ottan alıp sularga Sınalgan məxəbət günə Batmıyken sularda Sınalgan məxəbət günə Batmıyken sularda Batmıyken sularda Галимнәр фикеренчә, тиздән интернет барысында үз эшенә алып бетерәчәк. Китаплар бар, киемнәр саталар, ашарга да китертеп була. Әле тиздән эшне дә шуннан гына эшләп, бөтенләй урамга чыкмый башларбыз диялар. Бу вакыйга кайчанрак булыр, әйтә алмыйм. Ә менә киләсе клипны күрсәтә алам. Карыйбыз. Хит парадыбызның көмеш медалиясен белер вакыт җитте. Каршы алыгыз. 2нче урын.
uzun ömür yolların Biri bizge bağışlap saf məxəbət jırların Biri bizge bağışlap saf məxəbət jırların Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Yılmayıp gülüp yaktırsak bulutlu günlerde de Süyü yıldızı nur siber karanğı tünlerge de Süyü yıldızı nur siber karanğı tünlerge de Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Matur ömür yolların Nazlı jırlar tibrendirsin köngeli biz kılların Nazlı jırlar tibrendirsin köngeli biz kılların Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Yaratam seni güne Yaratam seni güne Hit paradımızda Мәдинәнең вакыт җитмәде җырына TNTV Production коллективы төшергән мәгънәле тетрәндергеч клипы катнаша. Әгәр дә җыр яки клип сезгә ошый икән, тавышлар юлламый калмагыз. Мәдинәнең коды экраннарда. Бу атна нәтиҗәләре буенча иң күп тавыш җыйган клип. Беренче урын иясе сезнең экраннарда. Miken henkey yumuşak sözler tabıp yaratuam sima eğitmedim Kara karşı oturup yaşarak senin bilen şerge vakit jitmedi Көңелеңне тыңлар үшін Вақытымна никсың біраз Сарыф итмәдім Ярғаланған қоларыңа Башым салып сыйынырға Вақыт жетмеді Неге мекен деймін Исән шақта сенің Битлер
yaşıra öpmedim. Durmuş baskan yabağının ereğinden Kışaklarga vakıtım jitmedi. Dünya kudum haman işke şoptum ona qarab işim bitmedi. Bitmez işim taşlab utarıp yanlarına hali sırarıga vakit jitmedi. Bilemen key soňgy sınagymynan min kızına mahrum etmedin. Iş balama yaratuna birdimen keylikter sima vakit jitmedi. Niye mi kendime sen şakta sinen bitlerinden yaşıra öpmedim. Durmuş baskan yabağının ereğinden Kışaklarga vakıtım jitmedi. Baskan yabağının ereğinden Kışaklarga vakıtım jitmedi. Kişirenkey vakit jitmedi. Бүгінге менә шулар. Интернетның туган көненә багышланган кичәне тәмам дип игълан итеп, мин Лилия Хайруллина сезнең белән саубуллашам. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.